Күршеләрдән булып Рейхстагка Кызыл байрак кадашларның бере Газиз Заһитовка быел 100 ел. Һәм шул уңайдан уның туган ягы Мишкәлә һәйкәл куелды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Каңнары башкортлары коры итәкчесе Мөнир Нурисламов. Һаумыгыз. Мөнир Михатович, бuna күптән түгел Мишкә районында батырыбыз Газиз Заһитовка һәйкәл куелды. Беләүебезчә, был Мишкәнең 5 батырына куелган, уларның истәлеге мәңгеләштерелгән. Был халыктың инициативамен башкарылдымы? Бу эш һәйкәл кую 100 еллыгына ул эш башланган инде күптән. Күбесенчә ул менә аның якташлары Янагыш авылыннан, чөнки анда аларның аңа багышланган бюст һәм бик яхшы зур аңа шул геройга багышланган музей бар. Музей эшләй, бүген анда бик матур стендлар, бик күп материал җыелган һәм шул геройны 100 еллыгына шул һәйкәлне кую шул Янагышлардан чыккач, күбесенчә менә Айрат музей җитәкчесе, ул Загитов Айрат, ул эшне алып барды һәм була инде хатта. Шулай нәселеннән дә алар бар да Загитовларында геройлар, батырлар. Аның менә инициативасы бик күп булды һәм шул районны күтәреп алды һәм шул һәйкәлгә конкурс игълан ителде. Конкурста Министерство культуры ярдәм итте һәм шул эшләр арасында менә шул байрак куйган, казаган һәйкәл батырыбызга шул анда батыр. Был һәйкәлдәрдә тагыла 4 Советтар Союзы геройлары куелган. 4 Советтар Союзы безнең районнан китеп, сугышта үзләренең батырлыгын күрсәтеп, шулай герой исемен алган геройларга да багышланган плиталар бар. Мишкәләр үзләренең тарихына бик игътибарлы тиһәктә була. Буна Мишкә районы Кыйгабы-Тамак авылы, ул Шәйхзада Бабичтың атаһының туган йөре Тилдәле һәм буна тап ошо авылда һез шагыйрьдән истәлеген мәңгеләштерү буенча зур эшләр башкараһыз, шул турында һөйләһәгез. Бигрәк тә biz горурланабыз, biz Шәйхзада Бабич токымы дибез үзебезне. Мин үземдә менә нәсел белән бәйлән, шул нәселдән булып чыгам. По-женски булса да бурыч әйткәндә. Шунда бик зур күп эшләнде. Менә 125 еллыкка Шәйхзада Бабич елы итеп игълан ителде бит инде, туган аңа юбилейный чаралар үтте. Һәм менә бик күп эш үткәрде Фарваев Халил Кадимович. Ул шул Кыйгабы-Тамактан чыккан, администрация главы республикада эшләде күп еллар. Һәм ул шул чараны халык бик күтәреп алды һәм анда электән үк ачылган инде Бабичлар авылы бит инде. Бабичлар иң беренче анда ачтылар. Бабич нуры дигән мәчет, бик генә элек мәктәпнең ашханасы иде. Шуны матур итеп эшләп, матурлап, бик матур мәчет эшләп куйдылар һәм шуның кырында мәктәп, иске мәктәп тора инде, иске дип, таш здание инде, таш бина һәм шунда Корылтай инициативасы белән чыкты һәм халык күтәреп алды, музей эшләргә булдык. Был Шәйхзада Бабичка арналган музей. Шәйхзада Бабичка арналган музей һәм халык актив кына катнаша башлады һәм материаллар җыелды. Быелгы көнне анда музей материаллар ачылган бар. Һәм шул ук елны Кыйгабы-Тамак авылы хезмәткәрләренә, авыл хезмәткәрләренә башланган трактор памятниги ачылды. Шул Кыйгабы-Тамакта. Бuna һезнең алдыгызда шәҗәрә күрәбез. Бу кемнең шәҗәрәһе? Бу шәҗәрә менә безнең авылда безнең ике зур башкорт авылы, шутлана инде зур башкорт авыллары, 6% башкорт яшәй безнең Мишкә районында. Шуларның менә зурлары Олышады һәм Кыйгабы-Тамак. Монсы Олышады авылы шәҗәрәсе. Бу монда мин үземнең шәҗәрә белән бәйләнештә инде. Бу безнең авылдан менә бу шәҗәрәдә күрсәтелгән бик күп шәхесләр
Башкортстан Республикасы барлыкка килүгә, Башкортстан Республикасы үстерүгә көч салган шәхесләр бер тамырга küçük дигән кешегә килеп тоташа шул күрсәтә. Ягъни Шәхзадә Бабич кына Башкортстан республикаһы өчен көрәшеп йөрмәгән канлы ереннән. Улышада улның шәхесләре бар. Мәсәлән, кемдәрдә атап үтерһегез? Менә беренче әйтәсем килә минем, менә Флорид Буляков безнең язучы. Билдәле драматург. Драматург Флорид Буляков, Али Карнай, фронтовик язучы, Кызыл атлылар. Шуннан генерал Галиев Галиян, генерал ул ябай гына крестьян малай ул булып үсә, батрак булып 5нче елларда чыгып китә, җыю шулай укып, белем алып, народный комиссар нефтяной промышленности була, народный комиссар здравоохранения. Шуннан генерал званиясына барып бит, Шаймуратов генерал белән еш кына очрашалар, алар полковник званиясына мирдә фотографиялары да бар, фотолары бар, бергә төшкәннәр. Шуңа шундый зур кешеләр, шуннан Башкир энергияның баш инженеры безнең Шадыдан, олы Шадыдан. Шуннан моны ике кыйгаз тамак белән безнең районда барлыгы сугыш геройлары да бар, шуннан хезмәт геройлары да бар. Алар 4 хезмәт герое. Хезмәт геройлары алар, менә шуларның өчесе менә безнең канлылар уннан. Өчесе берсе Фаизов Фәнүс кыйгаздамактан, икенчесе Гареев Рафаил, Белеке Шадыдан һәм Улы Шадыдан Аглямов Нагыйм. Ягъни канлылар улар тик барлыгына түгел, уңган һәм егәрле булдыклылар дип әйтергә мөмкин. Бuna ошо һанап үткән шәхесләрдән истәлеге тагын нисек мәңгеләштерелә? Аларның менә музейда безнең бик яхшы музей бар, но искирип бара инде музей тоже яңартырга вакыт. Шунда мин үзем эшләйм, шунда материал бик май материаллар, бай материаллар җыелган. Закиров Масхуд Закирович күп музей җитәкчесе булып эшләде, көч салды, ул мәрхүм инде. Шуны менә эшен дәвам итеп, шуларны күбрәк җыеп, истә калдырып яшьләргә җиткерергә тырышабыз. Буны мөһим һүз әйттегез, яшьләргә yetkерергә дигән. Чөнки музейда эшләү ул әлбәттә бик яхшы күренеш. Әгәр дә ул буш торга, уга кеше йөрмәһә, ни файда дигән һымак. Буны бу һеҙҙең Улышадылыгы һәм Бабичтарның туган авылы Кыйгазы тамактагы музейга ала йөрүселәр булырмы? Яшьләр кызыксына гомумән үзләренең тамырлары менән? Менә бер мәңне ул кызыксыну бетеп калган кебек булды. Әле мин менә сизәм, балаларның кызыксыналар, анда бит менә киләләр балалар. Шул хәтле алар өчен барда яңа хәзер современный телефонная молодежь дивизендә. Алар да бер мәгънә кызыктырып булмый. Монда карайсың, монсы кара, үтүк шундый күмер үтүкләре, аңа ушлары китеп карап, шундый фотолар менә безнең геройлар дип. Менә Шаймуратовчылар буенча мин Шаймуратов варислары буенча материаллар җыя башлаган идем. Военкомат белән элемтәдә чыгып, һәм список бирделәр. Шул списоктан килеп чыкты, районный списокта зур гына список, шуның 25-е Улы Шадыдан булып чыкты. Менә башкорт дивизиясына, атлы дивизиясына киткәннәр безнең Улы Шады авылына. Берсе менә Али Карнай анда кызыл атлыларның журналист язучы, комиссар булып Галиев Галиян булган. Менә шундый һәм командир батальона, командир батареялар, шундый званиядә солдаттар һәм офицерлар бердәм менә башкорт дивизиясы булган. Канлы батырлар да булган, алар шунда бергә сугышканнар. Хәзер сынапта республикалы ырулар хәрәкәте киң елдерелде. Тарихи тамырлары менән кызыксыналар. Буна ошо канлы ыруында нинди үзгәреш җибәрә? Халык сынапта үзенең шәҗәрәһен өйрәнәме? Безнең бит менә шәҗәрә дигәннән бу менә бигрәк әйтәсем, моны китап чыкты бит инде. Канлылар дигән китап. Башкорт ырулары менә безнең әлегә кадәр дисәк, моны китап рәхмәт менә Салават Хамидуллинга, Юсупов Юлдашка, алар белән элемтәдә булып без бергә эшләдек. Безгә килеп музейда үзләре архивлардан материаллар табып, шул китапны чыгардылар. Мин менә шәҗәрә, борынгы безнең шәҗәрәләр бар. Элек бит мусульманнар ничек булган? Коръәндә язып барганнар ниләрне? Шәҗәрәсе, монсы минем мәсҗид китабында Коръәндә шундый язып барганнар.
язганнар. Шулардан безнең җыйган Шайгай Мирданов шигырь яздан, шәҗәрәне, шуңардан дәвам иткән Нагаев Мулла Мөхәммәд. Менә аларның язулары буенча без моны шәҗәрәне төзедек. Алар төзегән дәфтәрләре бар, шунда язып барганнар. Менә Көчек дигән Флорид Бүләков безнең менә драматург, аның белән без элемтәдә булдык, очрашып тордык. Ул сөйләйде, аның кыша безнең җирләрдә юрматылар булган, балыкчылар килгән рулар менә. Вильмир Хайрахманович безне узак кына второй секретарь булып эшләде, нидә, Азнаев. Аның белән дә алар юрматылар, ул монда юрматылар булган диядер. Безгә менә булай әйткәндә дөресен күрсәттеләр моны китап һәм моны академиклар. Академиклар дип йөртәм, профессиональный һәм моны китаптагы язулар теге бабайларның язулары белән туры килә. Мин үземнекен таптым. Ну, урыслар ниләрдә язганнар, архивларда аз гына фамилияларын үзгәртебрәк, окончанияларын. Шул китап менән кызыксынучы якташларыгыз күп? Бар, бигрәк күп. Күбесендә бар безнең якташларда. Мөнир Мидхәтович, бuna санапта зур шәхесләрдә ханап үттек. Каңлыруның бuna бүгенге уларның вәкилләре нимә мәшгуль, нименән Каңлыруындан тараталар? Бар безнең бүгенге көндә яшь канлы ру вәкилләре, шәхесләр әйтергә була. Бөтен Россия дөньяда билгеле кешеләр бар. Менә безнең бүгенге көнне Марат Рави, Марат Фатхутдинов, Рави аның псевдоним, ул артист синтетического жанра дип атала. Ул энциклопедияга кергән, ул алтын дюк, алтын золотой остап алган һәм платиновый дюк Нью-Йоркта. Шундый Санкт-Петербургта гран-при алып артист. Ул үзегенә менә Россиядә беренче генә кеше уйный, алар банданьонда уйный. Музыкаль инструмент. Шундый музыкаль инструмент, гармонка икенче яктан гына уйныйсың. Аның бар ул гармоны, менә алда кайтып, менә Алла бирсә, октябрьдә концерт куярга әзерләнә әле. Бүгенге көн алар аның көче белән менә аның ике туган энесе белән мәчет төзүләр алышада. Демәк, хатта шундай музыкаль инструментта уйнай һәм сәсәндәрсә сыгыш яһай икән, аны бабиш традицияларын дәвам итәсе дип әйтергә мөмкин. Зур рәхмәт шул әңгәмәгез өчен, һезгә эшегездә зур уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияда Каңлыру Корбашы Мөнир Нурисламов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.